Yılı sizin barınızga da bәхет, şatlık getirsin. Bugün kapital remontansın Sabadulkınları teleradyo kampanyası özünün işiklerini aşar. Bizim beyramımızga kelganiniz için ihlas ko'ngildan zo'r rahmat. Sabada bugün bayram, jurnalistika bayrami. Chin ko'ngildan qutlayman sizni. Hozir oltin ochqishini topshirish uchun sizni yo'qligi cheklangan Kristal jamg'iyati yetakchisi Rishad Rinatulli Sinqadovga beramiz. Ularni teleradio kompaniya direktori Alfiya Mubarakovaga topshiradi. Hayırlı günler içenmisiz. Biz remontni Allah'a şükür işlep bitirip topşırdık. Endi şu remontni kerak deb ko'rib, xo'plab olib zaказчикка murojaat etib, uni ishlatib chiqargan uchun boshidan oxiriga qadar bizning kuryer etib Rais Nurg'aliyevga bek zo'r rahmat. Tattelekom general direktori G'ayrat Rafatovga bek zo'r rahmat. Ishlab chiqdik. Alfiya opa shu zdaniyada sizga endi eson sog'lig'ina xalqqa radio oshada, televideniya oshada yaxshi xabarlargina yetkazib turg'aysin. Eson sog'lig'ina barakatni ko'rasiz. Eson sog' ishlaringiz uzoq sizga xizmat etsin. Bek zo'r rahmat. Ura! Rahmat. İnformatsiya o bütünde öz vaktinde biri özünün jirliğinin işleyen kişilerini, bütün yanlıklarını kubisi özümüzün başta göresi kilebetinde. Şunun için şunun arkasında bizim Telekom'dan telefonlu seti de işley. Şunun için bugün bizim bizge de rahmetli bularga tiyişler. Zaten bizim televideniya var. Bizim televideniya arkasında köpme 5 mindən artıq yurt bugün gündə toşqan. Şol vaqtda effektivimiz zdaniya degan bir var endi bu bina oldu. Şulay bo'lib chiqdi endi optimizatsiyalardan so'ng bo'sh o'rin barliqqa keldi. Shuni shu kompaniyani bildirib, bizning radio telekompaniyani bildirib, mana motorona bugün gündə də motorona ishlab keldi. Radio kompaniyasi teleoperatori Razil Minsalih uli Nig'matov bo'laklana. Бекшат Малай, Тырыша, молодец, профессиональный. Korrespondenti Oyzat Rinat uli Sharafiyevga topshiriladi. Телерадио компаниясы корреспонденті Хания Рамазан қызы Уәлиева Соба муниципаль районы башлығының рәхмәт сүзіне лайық була. Соба Дулқыннары телерадио компаниясы баш хисапчысы Алия Рамазан қызы Исмағилова бүләкләнә. Barınızda da umaşlaytırıp matırı tövüşlerge özünüzün auditöründen müjdaqtı çalып барсын жеткеріп халыққа матырдың ашарга биналарда барызда. Благодарственное письмо Республиканского агентства по печати и массовым коммуникациям Татмедиа награждается глава Сабинского муниципального района Республики Татарстан Миниханов Раис Нургалиевич за содействие в развитии средств массовой информации Республики Татарстан. Руководитель Айдар Саидгараевич Салимгараев. Вклад в развитие телерадиовещания Республики Татарстан. Руководитель Айдар Саидгараевич Салимгараев. Yaşlı motor күндә, Татар жерінде, Татар районында, татарлар жыйылып, чиста татар телендә сөйләшәбез бер-беребез белән. Һәм иң мөһиме, татар телендә эшләүче радиобыз, татар телендә эшләүче телекомпаниябыз монда бар. Һәм шуның мотор бинасына ачу тантанасына катнашабыз. Моннан да зур бәхет бар менә. Без чын мәгънәсендә республика җитәкчелегенең ихтирамын сизеп яшибез. Иң мөһиме безнең мондагы җирле филиал, ул бик җанлы, халыкчан филиал. Бик зур рәхмәт
район җитәкчелегенә, ул һәр вакыт шушы мәгълүмат чарасының эшчәнлегендә хәбәрдар һәм булышып тора. Мондый әле район җитәкчеләре бар микән, шуның кадәр эчтәлекне белеп, радионың нәрсә сөйләгәнен, нинди программалар булганын, нинди эфирда туры элемтәләр булган, турыдан-туры үзе булышлык итә. Әлбәттә, бу чын мәгънәсендә зур безнең өчен сөенеч, шатлык. Мондый мөнәсәбәт булганда безнең эшебез бик җиңел булачак. Рәхмәт сезгә. Грамотой акционерного общества Татмедиа Республики Татарстан награждается корреспондент филиала АО Татмедиа телерадиокомпания Собадулкунара Галявина Райля Ринатовна за многолетний добросовестный труд и вклад в развитие средств массовой информации Республики Татарстан. Генеральный директор Шамиль Мухамедович Садыков. Звукорежиссер филиала АО Татмедиа телерадиокомпания Собадулкунара Ахмедгалиев Ильдос Минаханович. Благодарственным письмом АО Татмедиа Республики Татарстан поощряется корреспондент филиала АО Татмедиа телерадиокомпания Собадулкунара Вахитова Гульнас Рустямовна. Благодарственным письмом поощряется корреспондент филиала АО Татмедиа телерадиокомпания Собадулкунара Япарова Диляра Тагерзяновна. Благодарственным письмом поощряется руководитель ремонтных работ ООО «Ремонтстройсервис» Миназев Ильяс Файлясович за качественное проведение ремонтных работ в помещениях филиала телерадиокомпании Собадулкунара. Генеральный директор АО Татмедиа Шамиль Мухамедович Садыков. Директор ООО «Кристалл» Сунгатов Решат Ринатович. Безгә инде монда матур итеп эшләргә, милләтне сакларга, кешене сакларга, телне сакларга, чын күңелдән бәйрәм белән. Без дә буш кул белән килмәдек. Бер монда бераз гына бер телевизор алып килдек. Менә сезгә телевизор. Гафу итегез, инде ул бер канал гына күрсәтә, ансы инде ТНВ каналы дип белерсез. Шуңа күрә, ну, кирәге ярада, чын күңелдән.